Бөтен дөньяны, барлык галәмнәрне юктан бар кылып, иксез-чиксез ризыклар биреп, нигъмәтләр белән тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд санәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Безнең күңелләребездән чыккан, чын күңелләребездән әйтелгән, ихластан әйтелгән, йөрәк түрләреннән чыгып, яратып әйтелгән салаватларыбыз һәм сәламнәребез һәр вакытта ирешеп торсалар иде. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да үзенең Коръәндәге мөрәҗәгатенә ияреп, игътибар итеп, ләгалләкум тәзәккәрун дигән аяты белән бәлки сез вәгазьләнерсез дип әйтеп, сөйли торган аятләренә колак салып, күңел биреп, шуның белән иманнарыбызны ныгытырга Раббыбыз Аллаһ Тәгалә үзе насыйп кылса иде. Амин я Раббал аләмин. Аллаһ Раббыбыз әйтә, ләалләкум тәзәккәрун ди. Шушы Коръән аятлары белән бәлки сез вәгазьләнерсез ди. Зәликум юазу бихи мен кана юмину биллахи вал яумил ахир. Ул ничек Коръән белән вагаз кыла? Сезгә ди вагаз әйтә ди, сезнең калебләрегезгә керсен өчен нәсихәт кылып әйтә ди. Әгәр берәү Аллаһка һәм ахирәт көненә ышана икән, шушыларны Аллаһ Тәгалә вагазли ди. Бүтәннәрне вагазләп булмый. Аллаһка һәм ахирәт көненә ышана торган, чын күңелдән ышана торган кешеләрне генә вагазләп була. Шуңа күрә Коръәннең вагаз икәнлеген җәмәгать онытмаска кирәк. Менә хөтбәнең ахыргы, ахыргысында, иң ахырында җәмәгать игътибар итәсездер, барыгыз да Аллаһ Тәгаләнең аяты белән тәмамлыйбыз. Бөтенебез дә ишетәбез, Инналлаһа я'муру бил адли вал ихсани ва итаи зил курба ва янһа анил фахшаи вал мункари вал баги ләалләкум тәзәккәрун. Аллаһ Тәгалә сезгә ди, әмер итә өч әйберне. Бил адли, гадел булырга. Икенчесе, Я'муру бил адли вәл ихсани. Ихсан кылырга. Аллаһ Тәгаләне күргән кебек гыйбадәт кылырга. Вә итаи зил курба. Һәм якыннарыгыз белән ди йөрешергә ди. Туганнарыгыз белән йөрешергә ди. Өч әйберне әмер итә. Һәм тыя Вә янһа анил фахша. Бөтен фахиш булган әйберләрдән, сүгенүләрдән, фәхешлеккә алып бара торган, зинага алып бара торган бөтен әйберләрдән Аллаһ Тәгалә тыя ди, вәл фахша вәл мункар һәм бөтен начарлыклардан тыя ди Аллаһ Тәгалә бөтен гөнаһлы әйберләрдән вәл баги һәм рәнҗетүдән ди. Ахырдан әйтә, ләгалләкум тәзәккәрун. Бәлки сез шушыңа колак салып, бәлки вәгазьләнерсез, ди җәмәгать. Иң беренче нәрсә белән башлады Аллаһ Тәгалә? Инналлаһа я'муру бил гадл. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә гаделлекне ярата, гадел булырга әмер итә ди. Сүзең дә гадел булырга, эшең дә гадел булырга, бөтен мөгамәләдә гадел булырга, кем белән генә эш йөртмә, шушы кешегә карата гадел булырга. Справедливость, гадел. Аллаһ Тәгалә әмер итә ди. Бу җәмәгать ислам диненең нигезе. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә ди бер сәхабәсенә? Гаделлек буенча мисал. Бер баласына бүләк ясагач, Пәйгамбәребез сорый саллаллаһу алейхи ва сәлләм, калганнарына да бирдеңме ди? Калганнарына да бирдеңме дигәч, юк, берсенә генә бирдем ди. Аллаһ Тәгалә ди гаделлекне ярата ди, берсенә генә бирмә ди. Ал кире яки барысына да бир. Гадел бөтен кешегә карата гадел булырга. Игъдилу вәләү кәнә зә курбә. Гадел булыгыз ди, хәтта үзегезнең ди туганнарыгыз турында сүз барса да. Син үзеңнең туганыңны берәр нинди җәзадан, хөкем ителүдән саклап калу өчен аны әгәр дә гаепле, гаепле килеш гаепсез иттереп чыгарасың икән, ялган шаһитлар китереп, акчалар түләп, ришвәт биреп, гадел гаделлек юк дигән сүз. Җәмәгать карагыз, җәмәгать, без ислам дине дигәч, намаз уку, ураза тоту, хаҗга бару, мәчеткә килү бетте. Менә шушынардан башка без ары китә алмыйбыз, җәмәгать. Ләкин эш шуның белән генә бетми. Ислам дине без күргән җәмәгать, менә айсберг диңгездә, океанда өсте күренеп тора, яки тау. Менә без шушы тауның өстен генә күрәбез, җәмәгать. Айсбергның вершинасын өстен күрәбез, ләкин җәмәгать астын күрә белмибез. Нигезе җәмәгать гаделлек. Менә шушы гаделлек булмаган очракта нигезе юкка чыга ислам диненең һәм бетте. Бу кешенең дине зәгыйфьләнә һәм син дингә дә өнди алмыйсың. Гаделлеккә карыйлар кешеләр. Иң беренче. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Әбу Бәкр радияллаһу анһу белән икәүдән икәү төнлә төн караңгылыгы астында Мәккәдән Мәдинәгә төнлә чыгып киткән вакытларында баштан тау куышында качып яталар. Икәүдән икәү. Һәм аннары чыгып көтү көтә торган җиргә барып, анда яшь малай көтү көтә, Абдуллаһ ибн Мәсгуд. Яшь малай. Ике кеше килә янына. Малайны чакыралар да, малай безгә бер кәҗәне савып бир әле ди, ашыйсыбыз килә ди. Гафу итегез, бу кәҗәләр минеке түгел, бу сарыклар, кәҗәләр минеке түгел ди. Аның хуҗасы бар, Гукбә ибн Мугыйт. Ягъни ул кем? Мушрик. Мушрик. Ул бит инде мушрикнеке, ул бит инде кәфирнеке. Нәрсә булган? Бер кәҗәне савып китер дими, Минем ди малым түгел ди, Абдуллаһ ибн Мәсгуд әйтә. Җәмәгать без моны күп ишетәбез. Менә шушы сәхабә турында инде пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вәсәлләм, ябык гәүдәле, ничә тапкыр без аны ишеттек, җәмәгать. Аяклары үзе бик нәзек, җил чыкса җил очырырдай була шушындый. Ләкин җәмәгать нинди көчле, куәтле, иманлы булганга күрә, аның ике аягы, нәзек аягы, Ухуд тавыннан да авыррак дип, юкка гына әйтмәгән җәмәгать. Шул сәхабә инде ул. Яшь вакытында ук шундый булган җәмәгать, гадел. Әбу Бәкргә дә әйтә, пәйгамбәребезгә дә әйтә, танымый ул аларны, кем икәнлекләрен дә белми. Мин сезгә кеше кәҗәсен савырга хәлем, савыр хәлем юк ди. Мин ди му'тәмән, мин ди Амәнәтле кеше ди. Миңа ди тапшырдылар, мин көтүче. Мин аны хуҗасына кайтарып бирергә тиеш. Ул аны үзе савырга тиеш. Ләкин җәмәгать шул кадәр күп кәҗәләр арасыннан, сарыклар арасыннан җәмәгать чыннан да бер кәҗәне саву ул нәрсә? Чүп. Ләкин Габдуллаһ ибн Мәсгуд әйтә, бу әле мөселман малай да түгел. Гадел һәм әйтә, юк, мин кече кәҗәсен саумыйм ди. Ошый җәмәгать бу җавап пәйгамбәребезгә. Ни өчен шушындый сорау бирә? Сынар өчен моның калебендә нинди икән уйлар? Шуннан соң җәмәгать могҗиза. Бу могҗизаны без белергә тиешлебез инде. Пәйгамбәребезнең могҗизасы. Алай булса, сөт бирми торган бер кәҗәне алып кил ди. Сөт бирми торган, җилене дә юк. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына гаҗәпләнеп кенә инде Габдуллаһ алып килә бер кәҗәне, нәрсә эшләргә җыена икән бу кәҗә белән дип. Дога кылып, Аллаһ Тәгаләдән сорап, җиленен сыпырып, күз алдында шушы малайның җилене тула сөт белән. Һәм бер чокырлы бер таш сорый. Савыт юк бит инде, чокырлы бер таш сорый һәм шушы ташка шушы кәҗәне сава. Габдулла ибн Мәсгудның гаҗәпләнүе чиктән ашкан. Сөтне савып, Габдулла үзе Әбу Бәкр радияллаһу анһу, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вәсәлләм, өчесе дә шушы савылган сөтне эчәләр. Һәм яңадан гаҗәп, яңадан сыпырып, җиленнән сыпырып дога кыла. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм һәм җилене үз хәленә кайта яңадан. Харам әйбер эшләмәделәр. Кешенең кәҗәсенең сөтен савып эчмәделәр. Юк иде бит ул. Бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булды. Ләкин бу нәрсә? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм Габдуллаһның гаделлеген күреп, анарга әйтә, "Гуламун мугаллам." Бу ди акыллы өйрәтелгән бала ди. Аллаһ Тәгалә калебенә салган. Менә әгәр дә кеше нинди генә булса да, нинди генә булса да, нинди генә түрә булса да, көтүче булса да, әгәр гадел булса, бу кешене җәмәгать Аллаһ Тәгалә ярата. Бу җәмәгать кыйсса шушы вакыйгада булган шушы кыйсса безнең гел һәр вакытта хәтердә торырга тиеш. Бер көнне җәмәгать миңа язып сорау бирәләр. Хәзрәт, бер туганыммы, дустыммы ди, май заводында эшли ди. Сливочный май. Менә ди шушыннан ди май алып чыгалар ди. Я урлыйлар инде. Кеше аны алып чыгалар диләр бит инде. Алып чыгалар. Урлап, заводтан майны алып чыгалар да һәм алып кайтып саталар. Әлбәттә, юньрәк бәягә. Бу майны безгә алырга ярыймы ди? Җавап ап-ачык билгеле, җәмәгать. Син аның беләсең үзең, ул майны заводтан алып чыгалар рөхсәтсез. Сорасаң, беркем дә рөхсәт бирми инде аны. Сатып алып кына була. Алып кайттың, бүлгәләдең һәм саттың. Синең җәмәгать харам. Синең хәзер бу акчаң харамга әйләнде дә, шушы майны ашадың, сатып алган кеше дә, әгәр дә җәмәгать аның урланган икәнлеген белеп сатып алса, шушы эштә катнашкан кеше була. Һәм синең җәмәгать бер вакытны дога кыласың елый-елый. Һәм догаң кабул булмый. Һәм син әйтәсең, дога кылдым, ди, байтак дога кылдым, ди. Ничек догам кабул булмый ди минем ди һаман ди. Догаңны кабул итәм бит дип әйткән бит Аллаһ Тәгалә ди. Ә харам ашаган кешенең догасы кабул булмый. Ничә еллар буе әгәр шушы майны ашаган булсаң сатып алып. Әгәр берәрсенең машинасыннан, автобусыннан, фурасыннан салдырып алып, көн азагында салдырып алып саткан соляркасын алып куллансаң, шуны тракторыңа салсаң, шушыны машинаңа салып йөрсәң, урланган икәнлеген белеп, син аны беләсең урланган икән. Бу җәмәгать нәрсә? Бу синең иманыңа зәгыйфьлек китерә һәм догаң кабул булмый синең хәзер. Инна Аллаһа я'муру бил адл. Менә җәмәгать бу аятны уку җиңел ул. Ләкин Аллаһ Тәгалә кемнәрне гаделне ярата җәмәгать. Шуңа күрә Гомәр ибн Хаттаб радияллаһу анһу майны зәйтүн мае килеп, зәйтүн мае килеп өләшкән вакытында ул аны өләшә зәйтүн маен савыттан алып. Һәм савытның кырыенда бит инде бөтенләй бит инде майның бетүе мөмкин түгел. Аның малае, җәмәгать, шушы майны алып, Гомәр ибн Хаттабның улы, алып чәчләрен майлый. Чөнки пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, зәйтүнне ашагыз һәм аның мае белән чәчләрегезне майлагыз дигән. Бу сөннәт. Зәйтүн мае белән. Һәм карый Гомәр ибн Хаттаб малаеның чәче бик матураеп киткән. Менә гель белән сөртеп, гель сөртеп, матур иттереп тарап куялар бит әле. Бу чәче бик матураеп киткән. Нәрсә эшләдең син ди? Каян алдың майны ди? Менә ди, шушы казанның ди, шушы савытның төбендә ди, калган май белән ди, мин ди чәчемне майладым ди. Әһә, син Гомәр ибн Хаттабның малае чәчен бушка майлый дип әйттермәкче буласыңмы ди. Гомәр ибн Хаттабның улы булганга күрә, түрә булганга, халиф булганга. Малаеның чәчен җәмәгать пеләшкә кырдырып ала. Без җәмәгать бу әйберләрне күз алдына да китерә алмыйбыз, ничек булырга мөмкин ул диеп. Бу җәмәгать тәкъвалык кына түгел, ә бу вара дип атала, әл-вара саклану, гөнаһлардан саклану. Ни өчен җәмәгать Әбу Ханифә шулай эшләгән? Сарыклар урланганын белгәч, сорый сарыклар асрый торган кешедән, гадәттә сарыкның гомере күпме, ничә ел яши? Фәлән хәтле дигәч, шушы еллар дәвамында ул сарык итен ашаудан баш тарта. Ни өчен, җәмәгать? Аллаһыдан курку. Харамнардан саклану. Менә без күп ишетәбез бит ул Гомәр ибн Хаттаб, Әбу Бәкер, Госман, алар бит җәмәгать дүртәү генә. Алар дүртәү. Дүртәү алар хуләфә рашидин дип атала. Алар праведные халифы, изге тугрылыклы халифләр дүртәү. Һәм бишенчесе дә бар, Гомәр ибн Абдул-Азиз ансы. Бишенче тугрылыклы халиф. Ни өчен тугрылыклы? Гадел булганга күрә. Менә Гомәр ибн Хаттаб ның сүзе бар. Моны без бер вакытта да онытырга тиешлебез. Бу мөселман кешенең шигаре, девизы булырга тиеш. Ул әйткән Әбу Гобәйдә ибн аль-Җаррахка, полководецка әйтә. Бер икәү барган вакытларында Гомәр ибн Хаттаб балакларын сызганган, алар баралар Шамга, Сириягә. Шәһәргә якынлашкан вакытында Гомәр ибн Хаттаб бара читекләрен җилкәсенә куйган, читекләрен җилкәсенә салган һәм үзе ялан аяк бара. Сулыклар бар, күлләвекләр. Шушы күлләвекләргә кереп китә чопыр-чопыр. Кем бу җәмәгать? Бу император безнең тел белән әйткәндә. Император, халиф. Хәзер бит инде ди Әбу Гобәйдә әйтә радиаллаһу анһу, шәһәргә якынлашабыз ди. Халиф бу килешә торган эш түгел бит. Диягә утыр. Җәмәгать карагыз ничек кортежлар белән баралар. Алдан күпме машина, арттан күпме машина, җәмәгать. Әле алар котчыккыч тизлек белән баралар. Гомәр ибн Хаттабка диягә утырды. Шушы вакытта шушы сүзен әйтә Гомәр радиаллаһу анһу. Безне ди Аллаһ Тәгалә ислам дине белән ди күтәрде ди. Ислам дине белән безне күтәрде ди. Әгәр без исламнан башка бүтән нәрсәдән бөеклекне эзли калсак ди, ислам диненнән башка бүтән юллар эзли башласак, дәрәҗәгә ирешер өчен, бөеклеккә күтәрелер өчен, Аллаһ Тәгалә безне хур итәчәк ди. Җәмәгать ул хурлык ул ялан аяк урамнан көлләвектән бару түгел, читекләреңне җилкәгә куеп. Һәм икенче очракта Палестинаны алгач, христианнардан яулап алгач, мәчетнең ди Кудс Мәсҗид Акса. Шушы мәчетнең ачкычын, капкасының ачкычын бер кемгә дә бирмибез дип әйтәләр мөселманнарга. Гомәргә генә бирәбез дип әйтәләр. Патшагызга. Патша Гомәр юлга чыга үз, бер хезмәтче малай белән. Бер дия чиратлашып утыралар. Хезмәтче малай утыра. Гомәр җиргә төшеп, иярен алып, иярләп әйдәп бара. Шәһәргә килеп җиткәндә бөтенесе карап торалар. Делегация тегендә карап тора. Чират малайга утырырга. Гомәр ибн Хаттабка җитәкләп барырга. Кемгә? Императорга. Малай әйтә, мин төшим, сез утырыгыз, ди. Юк. Тегендә җәмәгать христианнарның патшасы, патриарх карап тора. Һәм әйтә, менә ди, бу кеше ди халиф ди. Дөядә утырган кеше халиф түгел ди, җитәкләп баручысы ди халиф ди. Китап, китабыбызда ди, аның турында ди язылган ди. Инҗилдә язылган ди Гомәр турында. Ягъни шушы кеше турында, Гомәр турында түгел, шушы Палестинага ди килә торган кешенең ди дөядә ди түгел ди, ә дөяне җитәкләп баруы ди. Шушында әйтә ул җәмәгать. Шушында Гомәр ибн Хаттаб мәчеткә кереп намаз укый. Ул чиркәү җәмәгать. Ярты ягы христианнарныкы була, ярты ягы мөселманнарныкы. Җәмәгать менә бу гаделлек буенча бу малайга Төш, мин утырам димәгән җәмәгать. Вакыты килеп җиткән һәм кеше каршысында хурлыкка калырмын, карале җәяүләп килә дип әйтмәсен өчен җәмәгать дөягә утырмаган. Гаделлек. Менә шушы кешенең дәверендә җәмәгать ислам диненең алга китеше, ул алтын чор дип атала Гомәр вакытында. Алтын чор. Нинди зур дәрәҗәгә күтәрелгән ислам дәүләте? Нәрсә аркасында, җәмәгать? Гаделлек аркасында. Алла субханаху ва тәгалә бөтен эшләребездә, бөтен мөгамәләләребездә гаделлек күрсәтергә, кем генә булуына карамастан гадел булып, һәрбер эшебездә Аллаһыдан куркып, тәкъвалык белән эшләребезне башкарырга Раббыбыз Аллаһ субханаху ва тәгалә барыбызга да насыйп кылса иде. Вальхамдулиллахи раббил аламин. Акулу каули хаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хуал гафурур рахим. Ас-самиуд дуа.